КАМАЗларны гирляндалар белән бизибез. Алар безнең ерактан ук матур булып күренеп торачаклар яңа ел кичендә. Дакарның комлы, тузанлы һәм сикәлтәле юлларын кичкән данлыклы КАМАЗлар бу. Республикага дөнья күләм җиңүләр алып килгән машиналар бу ел ТНВ тамашачысының яңа ел киченә ям истәячәк. Моның өчен аларны бәйрәмчә итеп бизәделәр. Бу Дакарны узган машиналар, Дакарга әзерләнгән машиналар. КАМАЗ машиналары алар тиз машиналар, надежный машиналар. Менә елы да безнең машиналар алып килгән елы да шундый булсын, Алла бирсә. Ул арада Кыш бабайда әзерләнә. Чал чәчле, озын сакаллы һәм бәйрәмчә итеп киенгән бу бабайны таныйсыз микән? Ул 5 мәртәбә Дакар ралли җиңүчесе Эдуард Николаев үзе. Татарстанга яңа елны КАМАЗ машиналарында ул алып киләчәк. Нам сказали, что мы должны будем ехать очень медленно, да. Безгә КАМАЗда әкрен генә барырга туры киләчәк дип искәрттеләр. Мин тизлеккә, адреналинга күнеккән кеше бит. Булай тыныч кына утырып баруы авыр булыр билгеле. Дакарда да кузгалып китүе иң кыены. Монда да шулай ук. Рольгә керү өчен тырышырга туры киләчәк. Кар кызы быел автоколадан. Бу рольне мюзиклда Ярчалы мэрының матбугат хезмәткәре башкара. Беренче тапкыр бу минем опыт. Хәзер инде бик шатланам. И менә хәзер Снегурочка булам. Узышчы Кыш бабай белән автоколадан килгән Кар кызы яңа ел тамашасының ахыргы өлешендә экранга чыгачак. Аларга кадәр Хәситә белән бәйле маҗараларны күреп була. Башта аны нәни кызчык Әминә Мортазина кулыннан карак тартып ала. Эзли башлыйлар. Эш шунда ки, Хәситәне тапмасалар, яңа ел килмәячәк. Мюзиклның бер үзүген, әдресләге ахыргы эпизодын төнлә белән 20 градус суыкта урамда төшерәләр. Матур кадрлар килеп чыксын өчен күп нәрсәгә түзәргә туры килә ди режиссерлар. Актерлар исә кичке 10-нан алып иртәнге 3-кә кадәр камера каршында. Берничә минутлык кадрларны төшерү өчен хәтта Казанның бер күперен ябып та торырга туры килгән. В эту ночь с нами не спят сколько людей. Төннәрен йокламыйча безнең белән зур бер команда эшли, төрле оешмаларны җәлеп иттек. Берсе дә каршы килмәде. Әле таң атканчы эшләячәкләр. Чөнки бергә булганда гына ТНВ һәм ТНВ Планета тамашачыларына кызыклы яңа ел кичәсе тәкъдим итә алачакбыз. Төп рольләрне сез яратып тыңлаган артистлар башкарачак. Гүзәлем белән Салават Миңнехановка мюзиклда төшү өчен гаилә мәшәкатьләрен һәм гастрольләрне дә читкә куеп торырга туры килгән. Әйтәсем килә, клиплар төшергәндә инде тәҗрибәбез зур, ләкин без бит инде анда сөйләшмибез. Без анда эмоция белән генә уйныйбыз. Монда инде текст белән уйнарга кирәк. Һәм инде кырдамына күрәсез бит, ничә кеше нинди зур команда бит инде. Һәрберсе әзер булырга тиеш. Иң мөһиме үзебезнең, гаиләбезнең, нәселебезнең һәм милләтебезнең тарихын белеп, аны хөрмәт итеп, төпченеп, үзебезгә гыйбрәт алып, киләчәккә шуңа нигезләнеп планнар корып яшәргә һәм өмет белән карарга язсын. Моннан нәрсә килеп чыкканын сез 31 декабрь көне безнең каналда карый алачаксыз. Инзилә Хусаинова, Данил Филатов, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.